Жәмәғәт бүген 19 декабрь 2025 ел. Менә мин бүген ремонтта булды. Шундый мотор кесә сәгате. Ул кесә сәгате дә одновременно хронограф та. Менә шулай кнопкасына басасың. Туктай. Җибәрәсең. Эшләп китә. Ну, әле пока 0-га килеп туктамый. Стрелкасын алып 0-га куярга кирәк. Ну, заодно минутный стрелка белән сәгать стрелкасын да алыштырырга. Алыштырыр өчен минем пока запас запчасть стрелкалары юк. Шуның өчен стрелкалар алыштырганда секунд стрелкасын тоже күчерергә 0-га куярга туры килә. Бу сәгать 1870 елларга кадәр эшләнгән көмеш. Вот. Бик мотор. Көмеш икәнлегендә ни бар? Пробасы. 800 проба куелган. Клеймасы бар. Вот. Бик ачык күренмәсә дә, мин инде аны күрсәткән булам сезгә. Вот. И менә шундый медальләр алган. Швейцариядә эшләнгән сәгать. Вот, карагыз инде мотор. Генә моторрак итеп күрсәтмәкче булам сезгә. Ялтырый. Вот, ялтырый. Күрәсезме? Равия Дрисаго Швейц дип язылган. Бревиттә. Менә шундый мотор сәгать. Хәзер тагын бер крышкасын ачыйм әле. Сәгатьнең ичке ягы. Ичке ягы да менә шундый мотор итеп куелган. Эшләп. Вот. Механизм үзенә күрә бер төрле мотор итеп эшләнгән. Хронограф пуск-стоп линейкалары аста. Нәрсә маятникны алсаң, аскы якта аның механизмы күренә. Вот. Бик аккуратно, бик мотор эшләнгән сәгать. Корпус әйткәнемчә көмеш. Циферблаты современный нәрсә дип әйтим инде, полет, хронограф сәгатьләрендәге шикелле итеп эшләнгән. Хронограф нәрсә өчен? Монда скоростны да билгеләргә була. Машиналарның скоростын дип әйтим инде. Монда 2 рамкасы бар. Вот. Шуның өчен бу күбрәк кем военный эш белән заниматься итә, кем артиллерия хезмәтендә эшли. Шул вакытта билгеле, бәлкем башка соревнованиялар уздырырга да кулланганнардыр, әйтелмим. Менә шундый мотор сәгать бүген ремонтта булды. Вилкасының күчәрен ремонтладым. Вот, пока шул. Башка эшләнмәде. Но башка эш бик срочный кирәк тә түгел диде. Миңа хозяины шушы сәгатьне запускай итеп эшләп җибәрсәң, рәхмәт дип әйтте инде, җитә диде пока. Вот. Менә шыкылдап ябыла. Әйбәтләп ябыла бу. Корпусы көмеш. Вот. Тагын нәрсәсен бер генә күрсәтмәкче булам. Монда исемен ныклап нәрсә дип язылган исемен сезгә күрсәтмәкче булам. Вот. Бик ачык күренмәсә дә. Вот. Укырга була дип әйтим инде.
Кемнең укысы килә. Лупа куйдым. Лупа аркылы бәлкем кемнең укысы килә, исемен укыр. Монда Швейцариядә эшләнгән дигән ни бар, язуы бар. Сәгать теле янында. Менә шундый сәгать. Татарларга татарча тапшыруымның тагын берсе бүген тәмамлана. Сау булыгыз, кардәшләр, туганнар, халкым. Яңа елларда сезгә яңа уңышлар телим, бәхет, шатлык телим. Байлыгыгыз артсын, сәламәт булыгыз, исән булыгыз, сау булыгыз. Ну, гадәттәгечә тапшыруым ахырында бер әйбер әйтәсем килә. Безнең халыкка, милләткә, кешелеккә 3 төрле әйбер кирәк. Берсе аң, икенчесе белем, өченчесе тәрбия. Аң булса халык, тел саклана. Монысы инде билгеле. Белем булса киләчәк, язмышы әйбәт була. Өченчесе тәрбия. Тәрбия булса кеше сәламәт була, халкым сәламәт була. Акыллы була, укыган була, киләчәге була. Сау булыгыз, караган өчен, минем ниләрне, видеоларны яраткан өчен рәхмәт сезгә, сау булыгыз. Вәкил бабай тапшыруны тәмамлый.